Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Сак булыгыз Тимрәү, Чаллыда авырулар саны кисәк арткан. Электр энергиясын исәпләү җайламалары искергән. Шәһәрдәшләргә фатир буенча йөреп яңа счетчиклар тәкъдим итәләр. Аларга ышанып буламы? Кризиска каршы штабның соңгы утырышы узды, әмма комиссия яңа проектларны карауны дәвам итә. Эшмәкәрләр нинди идеялар тәкъдим итә? Тире һәм венерология диспансерында Тимрәү авыруы артуын теркиләр. Гадәттә авыру җәйге каникул азагында күпләп теркәлә. Кышын мондый авырулар сирәк очрый, әмма быел түгел. Бүген диспансерда 23 бала дәвалана. Теманы Гүзәл Шахапов дәвам итә. При микроскопии волосистой части пораженные волоски в люминесцентном фильтре светятся изумрудным свечением. 4 яшьлек малай хайваннарны ярата, әнисе ауруны кунакка баргач эттән йоктырган дип уйлый. Ә менә икенче гаилә Тимрәүне урам мәчесеннән йоктырган, әнисе һәм 2 малае да авырый. Дети погуляли на улице, погладили кошку случайно. Ну, им же интересно, детки все-таки маленькие. И, видимо, кошечка была больная и заболел. Маленький ребенок, потом пошла болячка на старшего сына, а потом уже меня заразили. Вот. Так вот мы заболели. Белгечләр инфекция эт һәм мәчеләрдән иярәди. Өйдә торучы чиста песиләрдә авыру булырга мөмкин. Тышкы кыяфәт буенча гына авыруны билгеләп булмый. Кешеләрдә исә беренче билгеләр тәнгә таплар чыгу, кычыту, чәчләр коелу. Мондый билгеләр булганда табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гадәттә микроспория белән балалар авырый. Дети встречаются даже до года. Это когда кошка и ребенок спят в одной постели. Так получается. Значит, где-то 400 случаев почти заболеваемости было зарегистрировано за 2017 год. Больше этой цифры еще у нас никогда не было. В январе, в феврале, это зимние месяцы, обычно микроспории вообще не бывает или очень единичные случаи. Әгәр узган елның гыйнвар айында диспансерда Тимрәү белән авыручылар саны 20 булса, бу елның гыйнварында 31 очрак теркәлгән. Табибларга вакытында мөрәҗәгать итсәң дәвалау җиңелрәк. Гүзәл Шахапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шәһәрдәшләргә электр исәпләү җайламаларын алмаштырырга тәкъдим итәләр. Фатир буенча йөреп 2018 елда чыгарылган электрон җайламаларны рекламалыйлар. Алар чаллыларның счетчиклары искергән ди. Бер каяда барасы да, шалтыратасы да түгел. Акча түләсәң барысында белгечләр үзләре эшли. Бу хезмәт чыннан да отышлымы? Редакциягә борчылып пенсионер шәһәрдәшебез шалтыратты. Аңа иске җайланма аркасында ресурслар өчен арттырып түлисез дип аңлатканнар. Счетчикны электронга алмаштырырга кушканнар. Ризалаша калса, яңадан шалтыратыр өчен телефон номерын да калдырганнар. Без дә әлеге номер буенча шалтыраттык. У нас это все комплексно. У нас дороже, единственное, но мы объясняем людям, почему у нас дороже и почему вот так вот у нас происходят такие цены. В комплекс входит новый электроприбор, советский, у нас и сертификат на него есть. Они 18-го года выпуска уже идут. Они прям открываются при абонентах, коробки открываются. Потом составление 2 пакетов документов, это акт о замене, купон-заказ на сертифицированный товар и гарантийный талон на 5 лет. Бу суммага электрик эше һәм пломба куюда кертелгән, әмма пломбаны бары тик идарә итүче оешма вәкилләре генә куярга хокуклы. Любая другая организация не может делать пломбировку счетчиков, потому что у каждой управляющей компании есть свои сотрудники, которые это осуществляют, есть специальные пломбы номерные, которые специально предназначены для приборов учета. Если счетчики не опломбированы, то идет расчет по общему показателю, общедомовому показателю. Россия хакимияте карары нигезендә идарә итүче оешмалар исәпләү җайланмаларын 3 айга бер тапкыр тикшерергә тиеш. 2 атна алдан подъездларга игъланнар эленә. Дефектлар булган очракта идарә итүче оешма җайланмаларны үзе алмаштыра. Әгәр шәһәрдәшләрдә шик булса, диспетчерга шалтыратырга кирәк. Белгечләр планнан тыш тикшерү уздырачак. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдә кризиска каршы штабның соңгы утырышы узды. Комиссия вәкилләре кризис узды инде, шуңа күрә очрашуга икенче исем тәкъдим иттеләр. Хәзер шимбә көнне очрашулар эшмәкәрлек буенча совет дип аталачак. Әмма утырышлар элеккегечә узачак. Комиссия шәһәр хакимияте белән хезмәттәшлек итәргә теләгән һәм ярдәм сораган эшмәкәрләрнең чыгышын тыңлаячак. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Лев Трофимов инвалидлар һәм бала арбасы төртеп йөрүчеләр өчен пандуслар җитештерә. Оешмага инде башка шәһәрләрдән дә заявкалар килә. Шәһәрдәшләр дә еш шалтырата. Алар подъездларда пандуслар куюны сорый.
В частности, это подъезды, внутриподъездные угодья, так скажем, да, это приподъездная территория. И это торговые центры, и это возможные просто лестницы, которые находятся, например, на Хасана Туфана, на Вахитова, где нет возможности ни на лифте никак подняться и нету пандуса. То есть с этой проблемой сталкиваются, и это как бы общеизвестная проблема. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көн күрешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Рафаэль Кыямов белдергәнчә, шәһәрдә бу зур проблема түгел. Пандуслар урнаштыру эше 2012 елдан бирле актив алып барыла. Узган елда шәһәрдәшләрдән нибары 20 заявка кабул ителгән. У нас заявки появляются только из-за переселения, перехода людей-инвалидов. Если в каком-то подъезде инвалид жил, там был пандус, он переехал в другую часть. Наил Мәгдиев бу проблеманы өйрәнергә кушты. Балар басы төртеп йөрүче әти-әниләрендә исәпкә алырга кирәк дип белдерде ул. Исегезгә төшерәм, бер атна элек Рафаэль Кыямов белән турыдан-туры элемтә вакытында Мәләкә Саръягында яшәүче гаилә подъезд янында пандус урнаштыруны сорап мөрәҗәгать итте. Должно быть так. И достаточно приемлемая цена, и эксплуатационные качества должны быть высокие. Поэтому с управляющими компаниями на очередной планерке в понедельник надо собраться, его пригласить, пусть расскажет, возьмет цифры. Ваш опыт полезен, безусловно полезен. Нам от этой проблемы не уйти. Инфоград проекты авторлары яктырткыч баганаларына радио урнаштырырга тәкъдим итә. Әлегә 14 урын сайлаганнар. Максут Җайланмаша шәһәрдәшләр музыка һәм файдалы мәгълүмат тыңлый алачак. Первое – это информирование граждан и гостей города о чрезвычайных ситуациях, если такие возможны будут. Также это придание городу нового звукового облика. Также есть небольшой нюанс, это существенно способствует, так скажем, очищению остановок от рекламных листовок. Мондый проект Россиянең берничә шәһәрендә уңышлы эшли, Чаллыда да аны хупладылар, әмма техник сорауларны хәл итәсе бар әле. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Зарядка шәкәләре Көньяк Кореяга озатылачак. Алдынгы үстерелешле территория резиденты спорт инвентарларының махсус партиясын әзерләде. Толырак хәбәрчебез сюжетында. Заряд заводы 2 ел эшли. Мюнхенда узган күргәзмәдә ул спорт инвентары җитештерү өлкәсендә Россиянең иң яхшы экспортеры арасында дип табылды. Эшләү дәверендә кәшәкәләрне Европа илләре континенталь хоккей лигасы уенчылары өчен дә җитештерәләр. За год работы порядка 25-30 игроков континентальной хоккейной лиги играют клюшками «Заряд». Игроки континентальной хоккейной лиги любого уровня играют индивидуальными клюшками. Компания «Заряд» вынуждена и считает это за честь работать индивидуально, скажем, хоккеистом, подбирать клюшку по его требованиям. Любой загиб, любой точка прогиба, все технические параметры, которые диктует нам игрок, мы выполняем. Заряд кәшәкәләрен Европа уенчылары да ярата. Кайбер хоккейчылар индивидуаль кәшәкәләргә заказ бирә. Сикач һәм коврш өчен айрым партия җитештерелгән. Ян Ковш играет в «Металлурге», он уже давно играет нашими клюшками, зарядами, он уже сделал давно свой выбор. Конечно же, это будет досадно, если, так скажем, нашими клюшками забьют наши ворота. Спорт есть спорт, да, конечно. Әлегә Россия җыелма командасы Зарядка заказ бирмәгән, әмма айрым уенчылар белән сөйләшүләр алып барыла. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Филданов, яңалыклар. Бүгенге нашулар, мен сезнең белән сау булашам, яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 7 февраля в павильоне «Экспокама». Вы считаете ее место на кухне? Но не в ванной же. Именно в ванной. Продолжим после рекламы. Вот это поворот! В корпорации «Центры Селдом» вернем 50% от любой покупки. Смартфон за 2444 и половину вернем. Нет, госпожа Машинка, вы считаете их место в зоопарке? Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование. Пош-сервис, Московский проспект, 160А, 52-й комплекс. Телефон 911-611. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.